Зей районы басуларында язгы кыр эшләре дәвам итә, барлык хуҗалыкларда да эш 2 сменада алып барыла. Басуларда тәүлек әйләнә тракторлар гөрелтесе тынмый. Бүгенге көндә барлык эшнең 71%-тан артыгы башкарылган. Это тоже в республике очень хороший показатель. Мы являемся лидером по посеву. Такие культуры, как горох, ячмень, многолетние травы, горчица на семена мы уже завершили. На стадии завершения у нас остается яровая пшеница, остается сеять около 2000 гектаров, более 2000 гектаров. Остается подсолнечник сеять тоже. Шикәр чөгендерен чәчүдә тәмамлану алдында 8905 гектар майданның 7200 утыртылган инде. Чөгендер чәчүдә 31 техника эшли. Басу кырларга көнбагыш 69, язгы бодай 54% мәйданда чәчелгән. Кыр эшләре яңа куәтле тракторлар, киң тагылма чәчү агрегатлары ярдәмендә башкарыла. Язгы чәчү белән бер рәттән көзге культураларны тамырдан һәм яфрактан тукландыру эшләре дә алып барыла. Язгы чәчү компаниясендә 500-дән артык механизатор хезмәт куя. Хочу отметить механизаторов. Например, у нас по посеву идет на первом месте Шайхиев Айнур, это агрофирма «Зай». Ермолаев Михаил на втором месте идет, отстает всего на 34 гектара, отстает от него. Потом на третьем месте идет Никандров Михаил, то это Ермолаев и Никандров Михаил, это агрофирма «Зайнс Сахар». Район аграриялары һәр кояшлы көннән файдаланып, барлык агротехник чараларны үтәп, чәчү компаниясын тиз арада төгәлләмәкче. Зей хезмәтчәннәре быел да республика буенча алдынгылар рәтендә булыр дип өметләнәбез. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.